Şallı TV kanalında Yaڭалыклар программасы студияда Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. Şallıda хезмәткәр һәм эш белән тәэмин итүче арасында мөнәсәбәтләр нинди? Бу хакта фикер алышуда Сәрия Сабурская катнашты. Рамазан айы төгәлләнде. 48-нче комплекстагы Нур Ихлас мәчетендәге ураза гаете турында Римма Әхмәтова. Тукай районы Кызыл Байрак авылында гөрләп Сабан туй бәйрәме узды. Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина. Эштә алган җәрәхәтләр эшкә рәсми рәвештә алмау, хезмәт хакын тоткарлау. Әлеге сорауларны бүген шәһәрнең башкарма комитет бинасында карадылар. Оешма вәкилләре белән очрашуга республиканың кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле Сәрия Сабурская килде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Сәрия Сабурская очрашу башлануга хезмәт мөнәсәбәтләрендә зарланулар арта бара дип белдерде. Бу күбрәк хезмәт хакын тоткарлауга яки бөтенләй түләмәүгә бәйле. Получая жалобы подобной тематики, нами не осуществляется подмена деятельности контрольно-надзорных органов, но при необходимости мы организовываем совместные проверки с надзорными органами данных жалоб. Соңгы вакытта татар теле укытучылары зарлана башлаган, алар эшкә кайтаруларын сорый. Хезмәт мөнәсәбәтләрен рәсмиләштерүгә кагылган сораулар да каралды. Эш урынында куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү шулай ук актуаль. Узган елда республикада 16 кеше эш урынында вафат булган. Особенно в строительной сфере, в сельскохозяйственном производстве самое большое число гибели людей. И мы видим, как еженедельно на совещание по строительству республики, которое проводит президент, начинается именно с вопросов охраны труда. 2018 ел азагына кадәр эш белән тәэмин итүче эш урынындагы шартларга бәя бирергә тиеш. Әгәр бу шарт үтәлмәсә, оешмаларга штраф яный. Это мероприятие не просто для того, чтобы это было на бумаге. На самом деле работник должен знать, куда он приходит на работу, в какие условия труда, какие вредные и опасные факторы на него воздействуют. Июльдә оешмаларда күзәтчелек органнары барлык кагыйдәләрнең үтәлешен тикшерәчәк. Хезмәткәрләрне дә үз фикерен җиткерүдә активрак булырга чакыралар. Республикада онлайн инспекция дип аталучы мәгълүмати ресурс эшли. Биредә онлайн рәвештә шикаят белдерергә яки кызыксындырган сорауга җавап табарга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Әгәр дә сезнең берәр проблема борчылса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Мөселман кардәшләребез ураза бәйрәмен билгеләп үттеләр. Барлык мәчетләрдә дә бәйрәм вәгазы һәм намаз укылды. Бу зур чарада шәһәр мэре дә катнашты. Ул 48-нче комплекстагы Нур Ихлас мәчетенә килде. Аллаһ йортына 1000-нән артык кеше җыелган иде. Ураза гаетеннән соң ишек алдында балалар өчен бәйрәмдә уздырдылар. Тәнге сәгать 6-да Нур Ихлас мәчетенең ике залында шыгырым тулы иде инде. Эшкә сыймаган кешеләр ишек алдына җыелдылар. Халык махсус әрҗәләргә хәер салды. Ул акчалардан 400-дән артык кешегә матди ярдәм биреләчәк. Ураза гаете исламдагы ике төп бәйрәмнең берсе. Аны һәрбер мөселман кадерле кунак кебек каршы ала. Аллаһка шөкер, бүген инде зур бәйрәм көн, мөселманнарның иң улы бәйрәмнәреннән берсе. Күрәсез, менә кадәр халык җыелган. Без дә шу бәйрәмгә килдек улым белән. Һәммә булган мөселманнар бүген шатлыклы. Һәммәдә аралары татулыктан сыктырып, гаилә бәхете, гаилә иминлек белән һәммәбезгә яшәргә насыйп итсен Раббим Алла. Халыкны бәйрәм белән шәһәрнең имам мөхтәсибе сәламли. Ул Рамазан ае һәм уразаның әһәмияте турында вәгазь укый. Аннан соң мөселманнар тигез рәтләр булып намазга басалар. Ураза гаетендә шәһәр мэры, предприятие җитәкчеләре, эшмәкәрләр дә катнаша. Бәйрәм бар кешеләрне дә берләштерә. Biz бик күп күрәбез яшьләрне, һәм бик күп кенә яшьләребезгә намазларга басырга насыйп итте. Чөнки Рамазан ул шундый ай, бәрәкәтле ай, бу Аллаһның ае. Уразаны да Аллаһ өчен тота башлый. Аллаһ Тәгалә барча гыйбатлары үзеге өчен булса, ураза минем өчен дей. Ураза гаетеннән соң 70 көн узуга Корбан бәйрәме җитәчәк. Ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган җирләре Мәккә белән Мәдинәгә хаҗ сәфәрен төгәлли. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Кызыл Байрак авылында Тукай районы Сабан туйы узды. Бәйрәмне күрергә дип төрле авыллардан һәм Чаллыдан халык җыелды.
Йылдағыша Сабан туйының бір өлішін көңіл радиосы қызметкерлері алып барды. Бәйрәмнің ең көңілі мезгіллері біздің сюжетта. Сабан той майданында халық күп. Қопшы киіп йөгерү, гір күтәрү, бүрәнәдә йөрү, ат чабышы, көрәш, уеннарда улысы да, кешесе дә теләп катнашты. Россиянең һәм Татарстанның күп катлы чемпионы Биклән егете Илнас Рамазанов көрәштә ел сайын диярлек көч сынаша. 6 яшьтән бирле шөгыльләнәм. Вот уже 12нче ел китте шөгыльләнүемә. Кыек баганадан уңышлы чыкканнар матур әтәчләр белән бүләкләнде. Авыш баганага менүе башта җиңел, соңына барып җиткәндә бик нечкәрә һәм йыгып төшерсең дип куркыта, атына башлый. Барып җиткәч уже рәхәт инде бүлән булгач. Күңел радиосы ничә ел рәттән Тукай районы Сабан туйының берлешен алып бара. Быел да тамашачылар өчен аерым мәйданда татар эстрадасының танылган җырчылары Әлфинә Әсхәмова һәм Илгәрәй кунакларының кәефен күтәрде. Радионың алып баручылары кызыклы уеннар уйнатты, бүләкләр өләште. Миңа менә шау яклары дөрестән дә әйтәм, чын күңелдән әйтәм, чын йөрәгем белән әйтәм. Бик кеше бик яратам, бик рәхмәт шаулы халкына. Бик шәп Сабан туй ясаганнар. Очень нравится. Әйбәт, күңелле. Бик күңелле. Тырышып карарбыз инде. Сабан туй уен җыр биюләр белән дәвам итте. Фирдүс Самаев та тамашачыларга матур җырларын бүләк итте. Мәргән Файруш, Нилдар Шайдуллин, яңалыклар. Шаллыда Сабан туйы гүзәлләрен сайлыйлар. Быйыл 25-нче тапкыр оештырылучы чара 20 июнь көнне 19 сәгатьтә Сара Садыкова исемендәге концертлар залында узачак. Финалда 18 яшьтән алып 25 яшькә кадәр 11 кыз көч сынашачак. Катнашучылар арасында югары һәм һөнәри белем бирү йортларында укучы, шәһәр оешма һәм предприятиеләрендә эшләүче, татар телен камил белгән кызлар катнаша. Җиңүче кыз 23 июньдә башка финалистлар белән бергә Сабан туйы батырын кутлаячак. Узган ел җиңү тажы Ярчаллы дәүләт педагогия университетының 3-нче курс студенткасы Алия Файзуллинага эләккән иде. Сабан туйы гүзәле конкурсы 1993 елдан бирле үткәрелеп килә. Аның максаты татар халкының телен, гореф-гадәтләрен, йолаларын, традицияләрен популярлаштыру. 25 ел эчендә конкурста 1000нән артык кыз катнашкан. Шаллыда Алтын каләм Золотое перо республика фестиваленең зональ туры узды. Анда башлап язучы журналистлар катнашты. Алтын каләм яшьләр арасында бик популяр проект. Быел ул 23-нче тапкыр оештырыла. Шул еллар эчендә фестивальдә 40 меңнән артык кеше катнашкан. Темны хәбәрчебез дәвам итә. Вдруг откуда ни возьмись берутся эти волонтеры и начинают помогать людям. Егеттер кызлар жюрига үзләренең иҗади проектларын тәкъдим итәләр. Алар төрле. Фестиваль 8 юнәлеш буенча уздырыла. Бу басма, теле, радио, фото, интернет журналистика, дизайн һәм башкалар. Минем үземнең проектымның темасы репортажная съемка. Анда инде без мир профессий һөнәрләр дөньясы конкурсыннан репортаж алып бардык. Алабуга шәһәреннән килдем. Минем журналист буласым килә. Шуңа күрә инде мин монда конкурска килдем. Бу фестивальнең 3-нче зональ этабы. Шаллыда үтә торганда 50дән артык яшүсмер катнаша. Алар 12 шәһәр районыннан килгәннәр. Сүз уңаеннан 21 июнь көнне Казанда тагын бер зональ тур оештырыла. Анда алдагы турларга килә алмаган кешеләр бара ала. До 25 числа мы объявим итоги, финалисты уже будут определены. Те, кто с нами поедет на теплоходе. Мы возобновляем традицию поездки на теплоходе по городам Поволжья. Алтын каләм фестиваленең 3 җиңүчесе КФУның журналистика факультетында бушлай уку мөмкинлеге алачак. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Әле матурайып кына килүче һава торышы кабат бозыла. Бу хакта республиканың гидрометеорология үзәге хәбәр итә. Иртәгә 19 июньдә көннең 2нче яртысында һәм кичен Татарстан территориясында урыны белән яшен һәм төньяк көнбатыштан җил көтелә. Җилнең тизлеге секундына 15 метрга кадәр җитүе ихтимал. Бүген төнлә һава температурасы +7-10 градуска кадәр төшәргә мөмкин. Иртәгә көндез уртача температура 24-27 градус җылы булыр дип көтелә. Бүгенгә менә шулар, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз.
советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 19 по 24 июня в ДК «КамАЗа». При покупке 1 килограмма меда 1 килограмм цветочного меда в подарок. Индустриально-педагогический колледж при Набережно-Челнинском государственном педагогическом университете объявляет прием выпускников 9 классов. Телефон 8 552 46 97 74.